Луиза Рахимит эш атнасын дәвам итик. Саулармысыз, хөрмәтләребез. Җәйнең соңгае нинди һава торышы белән сөендерер? Татарстанның кайсы районнары туристларда кызыксыну уята? Ни өчен без рекламага тулайым ышанабыз? Бу һәм башка сорауларга җавап бүгенге тапшыруыбызда. Манзара тапшырының иҗат төркеме сезнең өчен 28 июль көненә әзерләгән чыгарылышын тәкъдим итәргә әзер. Студияда Алмаз Гәрәев белән Луиза Закирова. Җәйнең иң мотор, иң җылы вакыты, шунлыктан инде паркларда да бик күп кешеләр йөри. Сорый торгач, күбесе аның Урал, Мәскәү, Нижнекам шәһәрләреннән булып чыкты. Ә казанлылар күрәсең әле эшлиләр. Алар кич белән генә паркка киләчәкләр. Берәүләр пиарның нәрсә икән аңларга тырышкандан, икенчеләре аны үзенең эшчәнлегендә актив рәвештә куллана, исем ясый, үзенә акча эшли. Әлеге һөнәр турында күбрәк белү өчен без пиар белгече Ләйсән белән күрешеп сөйләшергә булдык. Шагыйрәнең 110 еллыгына биредә шундый бакыр бюст урнаштырыла. Ул Марина Цветаевага багышланган бөтен мемориаль комплексны берләштерүче үзәккә әверелә. Ял иткән өчен акча. Россиядә турлар сатып алуга киткән чыгымнарны компенсацияләү мөмкинлеге бар. Аның күләме 5000 сумнан 15000 сумга кадәр тәшкил итәчәк. Арифметикасы да гап-гади. Тур кыйбатрак икән, акча да күбрәк кайтарыла. Бу яңалык эчке туризмны үстереп җибәрерме? Казанга килүчеләр саны артырмы? Монысын вакыт күрсәтер. Казан туристлар өчен кызыклы шәһәрме? Бу сорауга исә җавапны хәзер үк белербез. Җәйнең иң мотор, иң җылы вакыты, шунлыктан инде паркларда да бик күп кешеләр йөри. Сорый торгач, күбесе аның Урал, Мәскәү, Нижнекам шәһәрләреннән булып чыкты. Ә казанлылар күрәсең әле эшлиләр. Алар кич белән генә паркка киләчәкләр. Это лето проходит замечательно. Бу җәй бик шәп үтә. Мин инде күптәннән Казанга килергә хыялланган идем. Һәм ул тормышка ашты. Ниһаять, без бу матур һәм гүзәл шәһәрдә. Уралның Чиләбе янындагы Мияс шәһәреннән килдек без. Хорошо проходит, в Казань приехали, отдыхаем. Җәйләребез әйбәт үтә. Казанга килдек, ял итәбез. Кол Шәрифкә, Бауман урамына һәм Болгарга барачакбыз. Булгар планируем. По метро мы планируем. Да. Әйбәт кенә үзә без специально монда килдек, чтобы Казанны күрергә. Әйбәт кенә бөтен җирдә булырга, йөрергә. Үземнең балаларыма, иремә рассказать итәргә скажу так. Не первый раз без монда килдек. Очень нравится безгә. Всего самого хорошего. Тазалык, саулык сезгә. У нас Урал очень красивый. Приезжайте безгә, покажем, расскажем. Угостим, шейләр эчәрбез, Алла бирса. Приехали из Москвы несколько дней назад. Берничә көнлек Мәскәүдән килдек. Улыма диңгезгә барырга тәкъдим иттем, ул миңа Казанга барып дусларым анда бик матур дип әйтте. Шәһәр бик якты тәэсир калдыра. Монда су бик күп булыр дип уйламаган идек. Кешеләр дә ачык йөзле, бер кайчанда мәчеттә булганыбыз юк иде. Кичә анда кергә уйладык, бик җылы каршы алдылар. Ә хәзер иске татар бистәсенә барабыз. Мы решили путешествовать по России, мы приехали из Москвы. Без Россия буенча сәяхәт итәргә уйладык. Үзебез Мәскәүдән килгәндә Түбән Новгородка кирип чыктык. Хәзер менә Казанда. Бик матур шәһәр. Шуңа күрә җәйләребез менә шулайрак үтә. Чит илгә чыгып булмый, үзебезнең ил эчендә дә истәлекле җирләр бик күп икән. Мы приехали из Нижнекамска, мы, получается, гости. Без Түбән Камадан бер көнгә Казанга кунакка килергә булдык. Күңел ачырга, ял итеп йөрергә килдек. Я гуляю по паркам. Мин паркларда йөрим. Күптән түгел генә Зәңгәр күлгә бардым. Барысы да ошый. Лето на самом деле проходит очень насыщенно, очень весело. Җәйбез бик күңелле үтә. Фотосессиядан кайтып барабыз. Казан җәен һәр вакыттагыча матур. Тоже замечательно проходит. Әйбәт үтә, иң мөһиме сәнгать белән шөгыльләнәбез. Җәй сәнгать өчен менә дигән вакыт. Насыщенно. Мин университетта эшлим. Яңа форматта студентлар кабул итәбез. Бу бик кызык процесс. Лето проходит отлично. Җәй бик шәп үтә. Үземнең кечкенә генә Уральск шәһәреннән сезгә Казанга килергә уйладым. Бүген беренче көн. Урамнарда йөрим, күзәтәм, танышам. Бакчадан кергән юк. Бик күңелле, менә катамаранда йөрергә балаларына килдек. Сезгә шатымы? Татарстан буенча эшләүче экскурсоводлар бер тенденция күзәтә. Быел Казанга мәдәни туризм өчен генә килмиләр икән. Кояш һәм яхшы һава торышы табигать кочагында ял итер өчен дә яхшы мөмкинлек. Диңгезебез үк булмаса да,
Шулман, Иделебез бар. Аларның кушылу урыны Кама Тамагы районы. Кама тамагына табигать кочагында ял итәргә, балык тотарга, тауларда йөрер өчен килүчеләр быел бермә-бер арткан. Лабач тауы, Юрьев мәгарәсе, гипс ятмалары. Хезмәттәшебез Гөлчәчәк Шәйхетдинова районының безгә мәгълүм булмаган кайсы якларын ачар икән. Жәй көне кая барырга дип аптырыйсызмы? Әнә кеше аптырап тормаган, метеорга утырган да тәтешкә Болгарга юл тоткан. Идел киңлекләрендә гизәсең, тарихи урыннарны да күрәсең. Кемдер Кама тамагында төшеп кала, без дә шунда калып торабыз бүген. Шушы пристань буйгына да нинди ямле бит. Ниндидер үзгә кайф монда. Килү китү, ыгы-зыгы, юлчылык, яңа җирләр, яңа офык ачылып тора шушыннан. Хайыр, тагын да киңрәк, бик киң дөнья ачыла торган башка урын бар әле монда. Иделнең уң як ярындагы иң биек нокта. Әмма анда соңрак барарбыз. Әле метеорны узатып каласы бар. Бу Кама тамагындагы иске пристань. Туфан абый Миңнуллин турындагы тапшыруда кирип калган булган. Туфан абый Кама тамагыныкы бит. Олы Мәрәт Хуҗа авылыннан. Анда хәзер аның музее, иҗат йорты бар. Экскурсиягә дип Мәрәт Хуҗага да кирип чыгарга була шунда. Олы Мәрәт Хуҗадан ерак түгел кеше Салтык авылы бар. Бакый урманчының тамырлары шуннан бит. Әтисе Шуша авылныкы. Алар яшәгән йорт та исән әле. Салтык булыны картинасын шундагы балачак хатирәләренә нигезләнеп ясаган бит урманчы. Әле Кама тамагын күрергә генә түгел, татып карарга да мөмкин. Алма, чия, слива, гөлҗимеш, мәтрүшкәсе атаклы инде. Хәзер Татарстандагы иң зур йөземлек тә шушында. Кама тамагының тагын бер үзгә тәме. Камамбер һәм бри, француз сырлары. Альберт Насыров кертте ул тәмне бу якка. Хәзер инде Айгыр тауга, Лабашка юл тотсак та була. Диңгезнең зәңгәрлеге, җилнең сиңа канат куя торганы шушында. Шулман белән Идел кушылган җирдә. Шуңа Кама тамагы дип атала да инде ул. Идел Шулман турында сүз киткән икән инде, су юлы буйлап кына Алабуга буенча сәяхәтебезне бүген дә дәвам итәрбез. Юлыбыз шагыйрь Марина Цветаеваның хәтер йортына булыр. Алабуганы искә алганда без аны Цветаевасыз күз алдына да китерә алмыйбыз кебек. Бу шәһәрдә ул бары тик 10 көн генә яшәп кала ала. Иң катлаулы чорны ничек үткәргәнен Гөллинә Шаймуллина белеп кайтты. Марина Цветаева Алабуга шәһәренә 1941 елның 21 августында аяк баса. Биредә ул ни бары 10 көн генә яшәп кала. Без бүген аның музее белән танышып, соңгы көннәрендә шагыйрә нинди хис кичерешләр белән яшәгән, нәрсә уйлаган, кемнәр белән аралашканы хакында белешергә булдык. Беренче эш көндә Марина Ивановна һәм аның 16 яшьлек улы Георгийны Алабуга китапханә техникумы бинасында кундыралар. Аннары Пөхрә урамындагы Брадильщиковлар йортына кертәләр. Хозяева отдали самую лучшую комнату в доме, свою спальню. Шагыйрә өчен йорт хуҗалары иң яхшы бүлмәләрен әзерләп куйган була. Беренче очрашу сәер уза. Хуҗалар танылган шагыйрәне шатмыйлар. Кыяфәте сәер, йөзе ак, авыру сыман тоела. Өстендә озын кара пәлтә, никтер зур кесәле алъяпкыч бәйләгән, башына берет кигән иде дип искә алалар. Марина киресенчә хуҗабикәнең исем-отчествосын ишетүгә юмарт кына елмаеп куйган. Минем апам да Анастасия Ивановна исемле адашлар икәнсез дигән ул. Брадильщиковлар истәлекләреннән. Марина Ивановна үзе турында сөйләргә яратмый. Гөлмансу өчен кайчакта аш бүлмәсенә кереп, сезгә карарга чыктым әле дип тын гына почмакта утыра иде. Көндә яндагы чиркәүгә йөрде.
Кичләрен үй алдына чыгып, озаклап тартырга яратты. Әмма тәмәкесен төрә белми, безгә төрдерә иде. Аның күп эшкә кулы килми, ияләнмәгән күрәсең. Кирне юса яхшылап шайкамый, чәчендә сабынлы калдыра иде. С первого же дня искала работу. Марина Ивановна иртәнге аштан соң эш эзләргә чыгып китә торган була. Ул вакытта эвакуацияләнгәннәргә эшне шәһәр советы табып биргән. Әмма Марина Светаевага тәкъдим ителгән вариантлар ошамый. Аптырагач Истайга барып кайта. Монда төпләнергә карар кыла. Күченер көн алдыннан Бродельщиковлар йортына 2 хатын-кыз килә. Үзләрен язучылар, шагыйрәнең дуслары дип таныштыралар. Марина Алабугада калырга күндерәләр. Әнисенең икеләнүләре яшүсмер Георгийны шыгырыннан чыгара, бик каты ачуланышалар. Бер карарга килә алмыйлар. Марина Ивановна өчен Алабуга каласында яшәгән көннәр мөгаен иң катлаулысы булгандыр. Ире һәм кызы төрмәдә, үзе депортациядә, илдә сугыш, итәк астында улы. Ничек тә булса тормыш күрергә кирәк. Алып килгән әйберләрен сатып карый, әмма уңышсыз, теләк белдерүчеләр табылмый. Депортацияның 10-нчы көнендә шагыйрә түзми. Хуҗалар һәм улы киткәч, үй алдына чыгып асылына. Бауны менә шушы зур кадакка бәйләгән була ул. Цветаева оставила 3 записки. Үлеме алдыннан 3 хат язып калдыра. Берсе эвакуацияләнгән мәскәүлеләргә, берсе шагыйрь Николай Асеевка. Ул хатында ул Георгийны тәрбиягә алуын үтенә. Соңгысы улына юлланган була. Мурлыга, кичер мине. Олга таба түзә алмаслык булыр иде. Мин бик нык авырым, кайча хәтта үземне дә танымыйм. Сиңа мәхәббәтем чиксез. Зинһар аңла, башка яши алмыйм. Әтиең һәм Алига да бу сүзләрне җиткер. Әлбәттә, күрә алсаң инде. Сезнең хакта гомеремнең соңгы минутына кадәр уйлыйм. Әмма тупикка эләктем. Шагыйрьне күмсәләр дә җиназа кылмыйлар. Рухани Марина Светаева каберенә 50 ел үткәч кенә килә. Шушы вакытта Светаеваның югалган шәхси әйбере дә табыла. Бу Бурбон императоры лилияләре сурәтләнгән караңгы кызыл төстәге куен дәфтәре. Бүгенге көндә әлеге предмет Хәтер йорты музеенда саклана. В блокноте Марины Цветаевой лишь одно слово. Это слово Мордовия. Марина Светаева куен дәфтәрендә бары тик бер сүз Мордовия дип язылган. Аның нәрсә аңлатканы билгесез, әмма әлеге сүз кызы Ариаднаның киләчәк язмышын билгеләгән кебек тоела. Исегездә булса, аны шпионажда гаепләп кулга алалар. Берничә ел ул коми лагерьләрендә бик тә була. Әнисенең үлеменнән соң Мордовиягә озатыла. Бродельщиковлар йортында бүген дә үзенчәлекле атмосфера сакланган. Моны аяк басуга ук тоясың. Күңелне шундук моң сагыш баса. Глаголица Бөтен Россия әдәби бәйге уза. Татарстан китап нәшрияты мөхәррире Рифат Сәләх бәйгенең кызыклы якларын ача. Ул безнең белән элемтәдә. Рифат Сәләм, бу бәйге кайчаннан бирле үткәрелә, быел ничек уза, тәртибен сөйләп кит әле. Глаголица конкурсы 2014 елдан бирле эшләп килә. Ул бик актив дип әйтелгән безнең яшьләребез анда бик теләп катнашалар. Татарстанның 45 районыннан һәм шәһәреннән әлеге конкурста катнаштылар, ягъни бөтен районнардан, бөтен шәһәрләрдән катнаштылар дип әйтер идем. Моңа кадәр һәм Россиянең 67 төбәгеннән безнең конкурста балалар үсешләрен җибәрде. Конкурс татар һәм рус телләрендә 10-17 яшьлек егетләр, кызлар өчен эшләнгән конкурс дип әйтер идек. Анда урысча иҗат итәргә була, урысча шигырьләр, хикәяләр язарга була, татарча шигырьләр, хикәяләр язып, аларны җибәргә була. Шулай ук урыс телендә эссе һәм чит телләрдән һәм татар теленнән урыс теленә тәрҗемә дигән номинация бар. Һәрбер номинация буенча бәллүр булып тапшырыла. Анда җиңгән балалар, алар инде бик зур перспективага ия булалар, безнең белән танышалар, жюри әгъзалары белән танышалар. Виктор Лунин, Галимҗан Гыйльманов, Роберт Миңнуллин кебек шагыйрьләр, язучылар белән Татарстанда һәм Россия Федерациясендә билгеле шәхесләр белән танышалар дип әйтер идем. Конкурс бик күңелле үтә. Ул безнең көз көне. Башта беренче этабы була, без 10 кешене сайлап алабыз. Соңрак инде икенче этабында шул 10 кешенең арасыннан без җиңүчеләрне билгеләйбез. Жюри әгъзалары һәм аларның үзләренең чыгышларына да карап, чөнки кеше бит әле ул идея иҗат итеп, мәсәлән, укытучысы ярдәм итәргә мөмкин балага. Ә инде монда килгәч, аның чын иҗади талантын күреп, һәм шуның буенча да шуны да күреп бәяләп, без мөмкин кадәр объектив нәтиҗә чыгарга тырышабыз.
Аңлауымча, әле катнашырга соң түгел, бәйгедә ничек теркәлергә? Бу конкурста катнашу өчен әлбәттә беренче чиратта Глагольцы rt.ru сайтына кирип, анда теркәлеп, үзеңнең номинацияны сайлап, үзеңнең әсәреңне шунда тәкъдим итәргә кирәк, шунда куярга кирәк. Хәзер инде безнең балаларыбыз, алар өлкәннәр ярдәменә дә мохтаҗ түгелдер мондый эшләрдә. Шулай да инде аңлап бетермәсәләр, бергәләп балалар белән бергә керергә мөмкин. Шулай ук конкурста нәрсәләр көтә соң? Әгәр дә менә шул 10 кеше арасына керсәгез, сезне берәр Татарстанның берәр ял йортына дип әйтик инде, күп очракта ул безнең Байтикта була торган иде. Шунда кунакка киләсез, 5 көнлек кунак булачак ул сезнең өчен. Һәм анда балалар үзләренең сәләтләрен күрсәтү белән генә туктап калмыйча, анда төрле конкурслар була, үзара төрле бәйгеләр, төрле уеннар, гомумән иҗади ял итү була минемчә. Һәм әлбәттә инде жюри әгъзаларыннан мастер-класслар да булачак. Шулай да бәйгедә катнашу нәрсә бирә? Глагольцы конкурсында катнашу ул беренче чиратта иҗат офыкларын киңәйтә дип әйтәм һәрбер бала өчен. Чөнки мин үземнән дә әйтә алам, менә ул зур язучылар белән иҗади мастер-класслар, иҗади остаханәләрдән соң шигырьләр дә икенче төрле языла башлый, хикәяләр дә икенче төрле языла башлый. Ничектер менә әдәбиятның кайбер серләренә төшенәсең дип әйтер идем. Бусы инде беренче чиратта әлбәттә бу иҗади яктан үсеш өчен бу әйбер бик мөһим. Икенче яктан тагын әлеге конкурста катнашып, безнең вакытлы матбугатыбызда дөнья күрергә мөмкин. Инде безнең конкурста җиңүчеләрне көтеп торалар, һәрбер матбугат чарасында Идел, Казан утлары, Мәйдан кебек журналлар. Әлбәттә, моның өчен кешенең үзенең дә авторның үзенең дә тырышлыгы кирәк, ләкин шуңа да карамастан безнең Глагольцы конкурсын оештыручы Счастливая история фонды моның турында бик кайгыртып тора, һәрвакыт кызыксынып тора. Һәм беренче чиратта аларның әсәрләре гомуми җыентыкта, альманахта басылып чыга инде. Ул балалар өчен барыбер менә безнең район газетасында гына чыгуда ул нинди канат биргәнен хәтерлим мин. Шуңа күрә балалар өчен ул беренче китап булып саналарга да мөмкин, хәтта ул беренче тапкыр дөньяга чыга дип әйтер идем. Рәхмәт бик зур, Рифат белән тулысынча килешәм, сәләтне үстереп җибәрү зарур. Сер түгел, без реклама заманда яшибез. Бу яисә тегәй берне ал да, син иң бәхетле кеше булачаксың кебек реклама адым сайын. Кеше дә аңа ияләшә бара. Хәзер пиарның нинди генә төрләре юк. Тәҗрибәле пиар белгечләр көннән-көн креатив реклама җиткерү ысулларын табып кына торалар. Шуңа без әле дә яңа аңа кызыгабыз, шуңа әле дә нәкъ реклама безгә яшәү рәвешен һәм тормыш кыйммәтләрен билгели. Берәүләр пиарның нәрсә икәнен аңларга тырышканда, икенчеләре аны үзенең эшчәнлегендә актив рәвештә куллана, исем ясый, үзенә акча эшли. Әлеге һөнәр турында күбрәк белү өчен без пиар белгече Ләйсән белән күрешеп сөйләшергә булдык. Ләйсәннең үзенә дә бераз пиар булсын әле. Компанияның пиар стратегиясын эшләү, масса күләм мәгълүмат чаралары белән хезмәттәшлек итү, пресс-релизлар язу, интервьюлар алу, социаль челтәрдәге аккаунтларны алып бару. Бу пиар белгече Ләйсән башкарырга тиешле эшләрнең әле кайберләре генә. Пиар белгеч хезмәт сөючән булырга тиеш. Менә безне мәсәлән заводта эшли торган кеше белән чагыштырып булмый, чөнки мәсәлән сәгать 4-тә завод хезмәткәренең эше бетә икән, ул торып китә дә өйгә кайта, ә без тәүлек буе элемтәдә булырга тиеш. Пиар белгече ия булырга тиешле сыйфатлардан ул активлык, кызыксынучанлык, белемле булуны атый. Ә инде бүгенге көннең төп мәгълүмат чарасы булган социаль аккаунтларны кызыклы итү өчен креатив табылырга кирәк. Ләйсән үзен перфекционист дип саный. Ә һөнәр өчен әлеге сыйфат бары файдага гына. Кечкенәдән актив булуы да пиар белгече һөнәрен сайлауына тәрә. Кичкенәдән үк актив бала булып үстем һәм балалар бакчасыннан алып, мин гел бәйрәмнәрдә чыгыш ясадым, гел катнаштым, алып баручы булдым. Менә гомумән мин ул бәйрәмнәрнең йөзе буларак кына түгел, ә менә оештыручы буларак та бардым. Шуңа күрә минем өчен игътибар үзәгендә аудитория алдында чыгыш ясау гел кызык булды.
Татарстанда пиар юнәлеше иң популяр өлкәләр унлыгына керә. Бу һөнәрнең кирәклеген күп кенә бизнес һәм сәясәт вәкилләре инде күптән аңлап алды. Ә кайберәүләр үзләренең компанияларын үстерү өчен рекламада җитә дип саный. Әмма Ләйсән булай дип уйлаучылар нык ялгыша ди. Мин бу фикер белән килешмим. Чөнки менә бер мисал китерә алам. Әгәр дә мәгәр операция алдыннан безнең алдыбызда сайлау туса, анестезияны кем хирург яисә анестезиолог ясарга тиешме, біз әлбәттә анестезиологны сайлаячакбыз. Монда да шулай, һәрберсе үз юнәлеше белән шөгыльләнергә тиеш. Реклама ул аның төп бурычы сату, ә пиар инде ул җәмәгатьчелек фикерен формалаштыру. Бүген Россиядә пиар белгечләре көне билгеләп үтелә. Нәкъ менә бу көнне Россия пиар җәмәгатьчелеген беренче тапкыр бу һөнәрне рәсмиләштерүне билгеләп үтә. Без дә Ләйсәнне һәм барлык пиар белгечләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Телевизор сату өчен нәрсә генә уйлап тапмыйлар. Көтелмәгәндә фантастик фильмны тәкъдим итү кафеда башланып китә. Аэропортта чемодан урынына яңа ел бүләге. Пиар белгечләр үз продукцияларын тәкъдим итәр өчен нәрсә генә уйлап тапмыйлар. Алар бүген Кызык дөнья сәхифәсен алып баручы Гөлинә Шаймуллина игътибарын җәлеп итте. Олмаз шундый яхшы яза торган каләмем бар, кирәкме? Кыйбатка сатмыйм. Игътибар эшлибез. Ясабыз. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген пиар һәм реклама өлкәсендә эшләүчеләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Әлеге тармакта хезмәт итүчеләр арасында шундый сүз йөри. Имеш, кыска вакыт эчендә гади каләмне мактап, үз бәясенә арттырып сата алсаң, син бу эш өчен әзер бик җиңел тоела. Әмма студиядә сатып алырга риза булучыны әлегә тапмадым. Монда сүз белән генә түгел, фантазияны да кушарга кирәк. Мисал өчен танылган техника бренды яңа модель телевизорларны сату өчен кызыклы реклама акциясын уйлап таба. Алар аны ахыр заман дип атый. Бер күп катлы йортның офисында тәрәзә урынына телевизор урнаштырыла. Бүлмә буенча яшерен камералар тезә һәм эшкә урнашырга теләүчеләрне әңгәмәгә чакыра. Сөйләшү барышында импровизацион тәрәзәдә метеорит төшүе күзәтелә. Бу күренеш шул катлы реаль булып тоела, кешеләр куркуга кала. Әлеге үзенчәлекле тәҗрибәне бергәләп күзәтик. ¿Con César? ¿Y César conducir la tiene al día? Sí, al día. Ya, perfecto. ¿Usted está más o menos claro cuáles son los propósitos de nuestra empresa? ¿El problema? Bueno, principalmente... ¿Tuvo algún problema llegar acá ahora? No. Porque estamos un poquito... Madre. Perfecto. Aquí están sus... ¿Sí? Ah, perfecto. Mire. ¡Cuidado! ¿Hay alguien? Don César. ¡Aló! Сату реклама эшендә кайвакыт булган әйбердән дә файдалана белергә кирәк. Менә сез төннәрен беззелдәп йөрүче чебен ширкәткә зарланасызмы? Зарланасыз. Ә кемдер аларны эләктереп, кызыклы маркетинг юлын уйлап таба. Франкфурт шәһәрендәге типография булачак китап ярминкәсе турындагы мәгълүматны кәгазь кисәкләренә язып, чебен тәпиләренә бәйләп куя. Нәтиҗәсе өметләрне аклый. Реклама барлык кешенең күңеленә хуш килмәсә дә, истә кала.
Кино спектакльләргә реклама ясаган очракта потенциаль тамашачыларны кызыктыру, сөйләнәсе чор әсәрнең атмосферасы белән таныштыру мөһим. Әйтик, телекинез блокбастерына кызыксыну уяту өчен үзенчәлекле акция уйлап табыла. Бер кафеда кинодан изек куела, әмма актерлардан кала бу хакта беркем дә белми. Шуңа да диварга очып китүче кешеләр, урындык, өстәлләр кафе кунакларын шок халәтенә кертә. Аның каравы премьерада кино заллары шыгрым тула. Мөгъҗизаларга, шанырга, хыялланырга кирәк. Бер илнең авиакомпаниясе бу сүзләрне реклама слоганына әверелдерә. Һәм аны сүз белән дә, гамәл белән дә раслый. Яңа ел көнне пассажирлардан бәйрәмгә нәрсә бүләк итүләрен теләр идегез дип сораштыру үткәрә. Кемдер оек-баш дип шаярып җавап бирә, калганнар җылы якка путевка, яңа смартфон турында хыялланулары хакында әйтә. Самолет очкан арада каршы алучы шәһәрдә волонтерлар терәкләрне барлый. Бүләкләрне сатып ала, аэропортта шушы пассажирлар көтә. Менә бу ичмасам өчен яңа ел мөгъҗизасы һәм яхшы маркетинг елы. Thanks for flying with us at WestJet. Sit back, relax, and enjoy the rest of your flight. Хыяллар тормышка аша, ышанырга гына кирәк. Әмма рекламага килгәндә үзеңнең эчке сиземләвеңә ышану яхшырак булыр. Бүгенгә менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Социаль челтәрләрдә танылган кешеләрнең киңәш рәвешендә нәрсәдер тәкъдим итү яңалык түгел. Бу мәйданга да реклама үтеп керде. Кызыклы контент булдырып, социаль челтәрләрне төп эш урыны итеп күрүчеләр дә аз түгел. Интернетта акча эшләү хикмәтләрен интернет-портал җитәкчесе Данил Сәфәров ачар. Олының да, кешенең дә социаль челтәрдә утыруы яңалык түгел. Instagram, ВКонтакте битләрен алып бару безнең тормышның мөһим бер өлешенә әверелде. Күпләр хәзер өйдән дә чыкмыйча социаль челтәрләр ярдәмендә акча эшли. Әлбәттә, алар кайчан фото өләргә, нинди сүзләр язарга икәнен бик яхшы белә. Әйе, аның үз нечкәлекләре дә бар әле. Блогер булу теләге туса, аларны белү безгә дә комачау итмәс. Instagram бүген иң актив үсештә булган социаль челтәрләрнең берсе. Шуңа күрә татарлар да бик күп әлеге социаль челтәрдә. Күпләр белмәскә мөмкин Instagramга ничек керергә, ничек тергәләргә, һәм аны ничек ачып җибәрергә. Менә минем әйтәсе килә, Instagram социаль челтәрендә беренче теркәлү узасыз икән, иң мөһиме уңышлы исем сайларга кирәк, аккаунтның исемен. Ул аккаунтка беренче карауга ук инде кемнеке икәнен ул кычкырып торырга тиеш. Яки сезнең исем фамилиягыз монда, яки берәр оешманы тәкъдим итәсез монда, яки берәр һөнәрне тәкъдим итәсезме, ул һөнәрнең исеме булса яхшы. Шулай ук бер фотография куела бит инде, сезнең йөзегез, аватарка дип тә әйтәләр бит инде аны. Шул аватарка булырга тиеш. Иң яхшысы, мәсәлән, үзегезнең битегезне куясыз икән, ул зур план белән булырга тиеш.
каядыр сез еракта басып торган халәттә түгел, сезне күрүгә үк танырга тиешләр, сезне белүчеләр яки белергә җыенучылар дип әйтик. Әгәр дә сезнең инде ниндидер оешма икән яки берәр һөнәргә багышланган аккаунт икән, бу шулай ук кычкырып торырга тиеш инде фотография аша. Һәм шундан онытмаска кирәк, бу фотографияның бик кичкенә булу хисабына аны бит инде менә төрле гаджетлардан караганда әлеге фотография бик кичкенә күренә. Шуны исәптә тотып сайларга кирәк фотографияны. Һәм инде сезнең аккаунтның тасвирламасына килгәндә описание диләр бит инде. Анда шулай ук сүз язулар шикләнгән. Күләме сүз язуның, шуңа да анда бик тә уйлап язырга кирәк, нәрсә әйтергә теләгәнегезне. Һәм шундый маркетологлар арасында да, SMM белгечләр арасында да шундый сүз бар. 3 секунд кагыйдәсе дигән. 3 секундта шушы тасвирлама сезнең турында әйтеп бирергә тиеш. Кем сез, каян сез, нәрсә белән шөгыльләнәсез, сезгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин булса, телефоныгызны калдырасыз, яки WhatsApp-ка күчү сылтамасын калдыра аласыз, яки сезнең сайтыгызга күчү сылтамасын калдыра аласыз. Блогерларның саны көннән-көн арта. Кем белә, бәлки иртәгә алар рәтенә син дә керерсең. Ямалда мамонт сөякләре табылган Новосибирск зоопаркында Кызыл китапка кертелгән манулы мәчеләре биләгән. Димәк, бөтен дөнья яңалыклары белән танышыр вакыт җитте. Ямалы-Ненец автоном округындагы Сияха авылы халкы Печеваловато күлендә мамонт сөякләре тапкан. Су астыннан баш сөяге һәм аскы казна өлешен чыгарганнар. Шулай ук берничә кабырчык сеңгерләре белән сакланган табан фрагментлары да табылган. Әлеге табылдыклар консервацияләү һәм алга таба өйрәнү өчен Шимановский исемендәге музей күргәзмә комплексына озатылачак. Арктиканы өйрәнү фәнни үзәге археологик экспедиция белгечләре күлдән тагын дистәләгән кабырчык, бот сөяге һәм башка фрагментлар чыгарган. Галимнәр үткәргән анализ нәтиҗәсендә бу табылдыклар бер мамонтныкы булырга мөмкин. Археолог Андрей Гусев әйтүенчә, скелетны тулысынча судан алу өчен шактый вакыт кирәк булачак. Сегодня мы пытались извлечь... Кызганычка каршы оператив рәвештә тиз генә барысында чыгарып булмады. Ләкин хәзерге көндә җыелган материал әлеге хайванның яшен һәм башка сыйфатларын ачыкларга ярдәм итәргә тиеш. Галимнәр 1988 һәм 2007 елларда шулай ук Ямал ярым утравында мамонт балаларының калдыкларын таба. Аларга Маша һәм Люба дигән исемнәр дә бирә. Новосибирск зоопаркында мәчеләр төркеменә керүче мануллар биләгән. 16 мәче баласы 18 июльдә дөньяга килә. Мәчеләрнең бу төрек Россия Кызыл китабына кертелгән. Новосибирск зоопаркы мөдире Татьяна Пивнева сөйләве буенча, сабыйлар 3 анадан туган. Берсе 3-не, икенчесе 5-не, өченчесе 8-не китергән. Зоопаркта мануллар 1995 елдан бирле яши. 25 ел эчендә 64 бала үскән. Аларның тукымнары хәзерге көндә Германия, Чехия, Франция, Швейцария, Австрия, Бөекбритания, Япония һәм Финляндиядә яши икән. Новосибирский зоопарк манулов стал содержать с 1995 года. Әлеге хайваннарны карау һәм үрчетү буенча зоопарк зур уңышларга иреште. Мануллар һәр елны бәбили. Без бу төрне саклап калу буенча Европа программасында катнашабыз. Безнең мәчеләр башка зоопаркның программасын һәм коллекциясын тулыландырып тора. Табигатьтә бу хайваннарның саны елдан-ел кими. Браконьерлардан гына түгел, яшәү ареалы кыскарудан да зыян күрә алар. Россиядә мануллар яши торган төньяк ареалы бар. Шулай ук бу хайваннарны Алтай тауларында, Бурятия, Тува һәм Забайкальеда очратырга мөмкин. Татарстанның Урман хуҗалыгы министрлыгы республика территориясендә янгын куркынучы булу сәбәпле халыкны урманга барудан тыелып торырга өндәде. Бүгенге көндә нинди шикләүләр булганын Урман янгыннары үзәге директоры Айдар Гайфуллин сөйләр. Айдар әфәнде, исәнмесез? Рәхим итегез. Исәнмесез. Урманнарда югары класслы янгын куркынычы булганга күрә Татарстан Республикасында гражданнар һәм транспорт чаралары өчен 15 июльдән башлап урманга керү буенча шикләү кертелде. Әлеге шикләү чоры 21 календар көн дәвам итәчәк. Мондый шикләү республикада барлык урманнарга кагыла. Урман тармагында эшләүче хезмәткәрләр шикләү кертелүе, аның вакыты турында кисәтеп, анышлыклар урнаштырды. Шулай ук урман юлларында шлагбаумнар куелды. Федераль урман хуҗалыгы агентлыгының дистанцион мониторинг мәгълүматлары буенча
быел республикада бүгінгі күнге 529 термик нокта белгіленген. 235 термик нокта бойынша 65,7 гектарда янгын ұшырағы расталған. Әлеге янгын орыннары орман фондында шиктәш территорияларда орнашқан. Орман фондында янгындар тіркелмәді. Орманда янгын қорқынышсызлығы тәмин ету үшін орман янгындарын сүндіру бойынша 2-ші типтағы 20 станция һәм 3-ші типтағы 5 станция эшләй. Космостан авиация ярдәмендә һәм жер өслегендә мониторинг алып барыла. Орман янгыннарын сүндерү үзәгендә регионда диспетчерлык хезмәте дә тәүлек буе эшли. Моннан тыш, Татарстан Республикасының барлык орманчылыкларында орманнарны янгынга каршы төзекләндерү эшләре башкарыла. Янгынга каршы минераль полосалар ясала. Янгын сүндерү өчен юллар төзәтелә. Орманнарда янгын куркынычсызлыгы турында стендлар, билгеләр һәм күрсәткечләр урнаштырыла. Орманга килгән гражданнарның ял итү урыннары төзекләндерелә. Орманнарда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозган гражданнарга 3000 сум күләмендә, вазифаи затларга 20000 сумга кадәр, юридик затларга 200,000 сумга кадәр административ штраф, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозып, орманнарга зыян китергән чоракта Россия Федерациясының Җинаять кодексының 261 статьясы буенча җинаять җаваплылыгы каралган. Статистика мәгълүматларына караганда, орманнарда барлыкка килгән янгынның 90%-на кеше гаепле. Ут белән саксыз эш итү, ваемсызлык, орманнарда янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәү нәтиҗәсендә шулай килеп чыга. Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы, ведомствога караган учреждениялар, Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстандагы баш идарәсе, муниципаль районнарның башкарма хакимият органнары белгечләренең янгынга каршы җайга салынган эшчәнлеге нәтиҗәсендә 2011 елдан 2019 елга кадәр республикабызда урман фондында янгыннарга юл куелмады. Алла бирса, быел да шулай булыр дип өметләнәбез. Амин, шулай була күрсен. Чыннан да корактан кала, уттан калмый дип юкка гына әйтмиләр шул. Кунакка йөрүнең дә менә үз кагыйдәләре бар, ә урманга без кунакка йөрибез. Шуны онытмасак иде. Кунагыбыз сүзләреннән соң экокультура турында сөйләшәсе килә. Пандемия экокультураны тагын да үстереп җибәрде дисәк, бер дә ялгыш булмас. Беренчедән, үз изоляция вакытында табигатьнең безгә никадәр кирәк булуына төшендек. Икенчедән, иммунитетның яхшы булуы да шул ук табигатькә килеп тоташа. Составына химия кергән продукциядан баш тартабыз. Бакчаларыбызда да химикатлар урынына файдалы бөҗәкләр куллана башладык. Бөҗәкләр табигатьнең зур бер өлешен тәшкил итә. Аларның кеше тормышында да роле бик зур. Шулар арасыннан авыл хуҗалыгында культуралы үсемлекләргә зыян салучылары шактый күп. Шунысы кызыклы, бөҗәкләрнең файдалы төрләре дә очрый. Әлеге лаборатория белгечләре бу төрләрне үрчетү өстендә зур эш алып бара. Алтын күз дип атала торган бик файдалы бөҗәк дип әйтәбез, сонда ул корткычларга, ул теләгә каршы. Ул табигатьтә бар, ләкин ул табигатьтә кышлыклар, кыш салкын булганга ул ниттеге бик каты, бик күп күләмдә үрчи алмый. Бөҗәкләр лаборатор шартларда үрчетелә. Барысы да бакчачы тормышын җиңләйтә ала. Әмма бүгенге көндә хуҗалык шартларында файдалы булган 4 бөҗәкне аерып йөртәләр. Беренчесе алтын күз, русча исеме златоглазка, челтәр канатлылар отрядына керә. Йырткыч бөҗәк вак умырткасыз паразит төрләре белән туклана. Аның кортлары үз яфрагы белән үсемлекнең корткычлар баскан җиренә күчереп утырталар. Шуның бер корты гына 500гә якын зыян китерүче бөҗәкләрне юк итә ала. Бу трихограмма җайдаклар гаиләлегенә керә. Паразиттар тормыш алып баруына карамастан, бу нәни озынлыгы 1 мм-дан артмаган бөҗәк авыл хуҗалыгына зур файда күрсәтә ала. Кичкенә корт баласы гомеренең бер өлешен шул йомырка эчендә булган туклыклы матдәләрне ашап уздыра. Якты дөньяга чыккач, яңадан корткычларны юк итәргә керешә. Өченче төр булган энкардия теплицада үсүче үсемлекләргә, бигрәк тә помидорларга, декоратив чәчәкләргә зыян салучы ак канатлы вак чәбеннәргә каршы кулланыла. Габрабракон дип аталган бу бөҗәкнең дә эш тәртибе шундый ук. Корт эченә үз йомыркасын салып, 60 төрдән артык зыян китерүчеләр белән көрәшә.
Бірінші юнәлеш біздің семеноводство болса, икеншісі защита растения, яғни үсімліклеріні сақлау. Белгілі болғанша енді біздің үсімліклеріні сақлауының бір алымы болып, ол биологик алым тұра. Нәрсе соң ол биологик алым, ол біздің мінәші табиғатта болған микроорганизмларына файдалы бүжеклеріні қоллану деген сөз. Бүгінгі күнде міне біздің лабораториябыз шушы 2 юнәлішні де алды. Біздің бірінші юнәліші біз биологик препаратлар шығару болса, икеншісі біздің файдалы бүжеклер үршітәбіз. Бу бүжекләр белән эш итүнең максаты иң беренче чиратта фермерларга ярдәм китерү. Химикатлар куллануында да киметеп була дигән сүз бу. Бары тик файдалы бүжекләрне таный белергә генә кирәк. Экокультурага әйләнеп кайтасы килә. Урманнарыбыз чиста, күл буйлары шүпсез, кымлыклар тәмәке төпчегенә күмелмәгән вакытта җәмгыять алга киткән дип санарга була. Bir шырақта шул хәл гади, икенче шырақта бу шыңашмас хыял кебек тоела, кызганыч. Узган көн белән яшәмик. Якты киләчәккә шүп шарсыз, матур табигать күрешнәре белән кирик. Рекламаның төрләре бихисап. Тышкы рекламадан башлап, сарафан радиосына кадәр. Сыңгысы гадәттә иң эффективларыннан, чөнки кайтавазлар әйбәт булганда гына компанияның үсеше булачак. Хәзер иште сүзләргә аптырамагыз, тотынып утырыгыз. Маунта, веб-абун, адвертайзинг. Advertising. Булар нинди телдә булды? Шул телдә инде. Булар барысы да реклама дигәнне аңлата. Бу сүзләрнең башлангычы хакында киләсе видеозмада. Ул һәр вакыт без яраткан фильм һәм тапшыруны белән урамның һәр почмагында игътибарны җәлеп итә. Газета журналларының 40%-ын алып тора. Сүз реклама турында. Ничек кенә булмасын, бүгенге көнебезне рекламадан башка күз алдына китерүе кыен. Аның тарихы борынгы Греция һәм Римга ук барып тоташа. Беренче телевизион реклама кайчан һәм кайда барлыкка килгән соң? Әйдәгез тарихка күз салыйк. 1941 елны Американың бер каналында бейсбол матчы вакытында сәгать компаниясының реклама ролиге күрсәтелде. Нәкъ менә әлеге ролик телевизион рекламаның башлангычы булып санала. Россиядә телевизион реклама тарихын 3 этапка бүлеп карарга мөмкин. Аның беренче этабы СССР җырына туры килә. Иң беренче телевизион реклама 1964 елда күрсәтелә, һәм анда кукуруз шәкәренә реклама ясала. Ул 2 минутлык ролик була. И скажу вам без утайки, эти блюда без труда у любой домохозяйки получаются всегда. Ул мюзикл элементлары булган кыска метражлы фильмны хәтерләтә. 1984 елда беренче Бөтенсоюз реклама фильмнары бәйгесе уздырыла. Телевидение инде мәгълүмат чарасы гына түгел, төп реклама чарасы буларак та кабул ителә. Реклама үсешенең икенче этабы 1992 елдан алып 2000 елга кадәрге чорны үз эченә ала. Монда инде рекламага сәнгать әсәре буларак карарга мөмкин. Чөнки аны әзерләүдә режиссерлар һәм танылган актерлар да катнаша башлый. Помаши маме дип аталган әлеге социаль роликны хәтерлисезме? Нәкъ менә 90-нчы елларда Россия тамашачысы өчен чын социаль роликлар күрсәтелә. Гадәттә алар 2-3 минутлык була һәм тамашачының күңеленә үтеп керерлек итеп ясала.
Һәм бары тик 3-нче этапта гына безнең илдә реклама сәүдә тәргешенә әверелә. Аны ясаганда кызыклы образлар һәм идеялар кулланыла башлый. Беренче тапкыр графика кулланыла башлый, ясалган символлар һәм геройлар барлыкка килә. Рекламаның сыйфаты да яхшыра. Реклама алдына товарны төрле яклап мактау, тамашачыны кызыктыру максаты куела. Һәрбер товарның үз маркасы булдырыла. Күп очракта товарның идеясы юмористик формада тәкъдим ителә. Елдан ел Россия рекламасы чит илнекен кысрыклап чыгара башлый. Безнең илдә реклама буенча чит ил коллегаларына конкурент булырлык белгечләр барлыкка килә. Июльнең 2нче айында самолет тизлеге белән үтеп бара. Тапшыруыбызның тизлеге тагы да тизрәк. Сезне аның 2нче өлешендә сәламлибез. Җәйнең иң мотор, иң җылы вакыты, шунлыктан инде паркларда да бик күп кешеләр йөри. Сорый торгач, күбесе аның Урал, Мәскәү, Нижнекам шәһәрләреннән булып чыкты. Ә казанлылар күрәсең әле эшлиләр. Алар кич белән генә паркка киләчәкләр. Берәүләр пиарның нәрсә икәнен аңларга тырышкандан, икенчеләре аны үзенең эшчәнлегендә актив рәвештә куллана, исем ясый, үзенә акча эшли. Әлеге һөнәр турында күбрәк белү өчен без пиар белгече Ләйсән белән күрешеп сөйләшергә булдык. Шагыйрәнең 110 еллыгына биредә шундый бакыр бюст урнаштырыла, ул Марина Севтаева багышланган бөтен мемориаль комплексны берләштерүче үзәккә әверелә. Ял иткән өчен акча. Россиядә турлар сатып алуга киткән чыгымнарны компенсацияләү мөмкинлеге бар. Аның күләме 5000 сумнан 15000 сумга кадәр тәшкил итәчәк. Арифметикасы да гап-гади. Тур кыйбатрак икән, акча да күбрәк кайтарыла. Бу яңалык эчке туризмны үстереп җибәрерме, Казанга килүчеләр саны артырмы? Монысын вакыт күрсәтер. Казан туристлар өчен кызыклы шәһәрме? Бу сорауга исә җавапны хәзер үк белербез. Җәйнең иң мотор, иң җылы вакыты, шунлыктан инде паркларда да бик күп кешеләр йөри. Сорый торгач, күбесе аның Урал, Мәскәү, Нижнекам шәһәрләреннән булып чыкты. Ә казанлылар күрәсең әле эшлиләр. Алар кич белән генә паркка киләчәкләр. Это лето проходит замечательно. Бу җәй бик шәп үтә. Мин инде күптәннән Казанга килергә хыялланган идем. Һәм ул тормышка ашты. Ниһаять, без бу матур һәм гүзәл шәһәрдә. Уралның Чиләбе янындагы Мияс шәһәреннән килдек без. Хорошо проходит, в Казань приехали, отдыхаем. Җәйләребез әйбәт үтә. Казанга килдек, ял итәбез. Кол Шәрифкә, Бауман урамына һәм Болгарга барачакбыз. Булгар планируем. Еще по метро мы планируем. Да. Әйбәт кенә үзе без специально монда килдек, чтобы Казанны күрергә. Әйбәт кенә бөтен җирдә булырга, йөрергә. Үземнең балаларыма, иремә рассказать итәргә, скажем так. Не первый раз без монда килдек. Очень нравится безгә. Всего самого хорошего. Тазалык, саулык сезгә. У нас Урал очень красивый. Приезжайте безгә, покажем, расскажем. Угостим, шейләр ишәрбез, Алла бирса. Приехали из Москвы несколько дней назад. Берничә көнлек Мәскәүдән килдек. Улыма диңгезгә барырга тәкъдим иттем, ул миңа Казанга барып дусларым анда бик матур дип әйтте. Шәһәр бик якты тәэсир калдыра, монда су бик күп булыр дип уйламаган идек. Кешеләр дә ачык йөзле, бер кайчанда мәчеттә булганыбыз юк иде. Кичә анда кергә уйладык, бик җылы каршы алдылар. Ә хәзер иске татар бистәсенә барабыз. Мы решили путешествовать по России, мы приехали из Москвы. Без Россия буенча сәяхәт итәргә уйладык. Үзебез Мәскәүдән килгәндә Түбән Новгородка кирип чыктык, хәзер менә Казанда. Бик матур шәһәр. Шуңа күрә җәйләребез менә шулайрак үтә. Чит илгә чыгып булмый, үзебезнең ил эчендә дә истәлекле җирләр бик күп икән. Мы приехали из Нижнекамска, мы, получается, гости. Без Түбән Камадан бер көнгә Казанга кунакка килергә булдык. Күңел ачырга, ял итеп йөрергә килдек. Я гуляю по паркам. Мин паркларда йөрим. Күптән түгел генә Зәңгәр күлгә бардым. Барысы да ошый. Лето на самом деле проходит очень насыщенно, очень весело. Җәйбез бик күңелле үтә. Фотосессиядан кайтып барабыз. Казан җәен һәр вакыттагыча матур. Тоже замечательно проходит. Әйбәт үтә, иң мөһиме сәнгать белән шөгыльләнәбез. Җәй сәнгать өчен менә дигән вакыт.
Насыщенная. Мин университетта эшлим, яңа форматта студентлар кабул итәбез. Бу бик кызык процесс. Лето проходит отлично. Җәй бик шәп үтә. Үземнең кечкенә генә Уральск шәһәреннән сезгә Казанга килергә уйладым. Бүген беренче көн. Урамнарда йөрим, күзәтәм, танышам. Бакчадан кергән юк. Бик күңелле, менә катамаранда йөрергә балаларына килдек. Sizga yoshadimi? Татарстан буенча эшләүче экскурсоводлар бер тенденция күзәтә. Быел Казанга мәдәни туризм өчен генә килмиләр икән. Кояш һәм яхшы һава торышы табигать кочагында ял итер өчен дә яхшы мөмкинлек. Диңгезебез үк булмаса да, Шулман, Иделебез бар. Аларның кушылу урыны Кама тамагы районы. Кама тамагына табигать кочагында ял итәргә, балык тотарга, тауларда йөрер өчен килүчеләр быел бермә-бер арткан. Лабач тауы, Юрьев мәгарәсе, гипс ятмалары. Хезмәттәшебез Гөлчәчәк Шәйхетдинова районының безгә мәгълүм булмаган кайсы якларын ачар икән. Җәй көне кая барырга дип аптырыйсызмы? Әнә кеше аптырап тормаган, метеорга утырган да тәтешкә Болгарга юл тоткан. Идел киңлекләрендә гизәсең, тарихи урыннарны да күрәсең. Кемдер Кама тамагында төшеп кала, без дә шунда калып торабыз бүген. Шушы пристань буйгына да нинди ямле бит. Ниндидер үзгә кайф монда. Килү китү, ыгы-зыгы, юлчылык, яңа җирләр, яңа офык ачылып тора шушыннан. Хәер, тагын да киңрәк, бик киң дөнья ачыла торган башка урын бар әле монда. Иделнең уң як ярындагы иң биек нокта. Әмма анда соңрак барарбыз. Әле метеорны узатып каласы бар. Бу Кама тамагындагы иске пристань. Туфан абый Миңнуллин турындагы тапшыруда кирип калган булган. Туфан абый Кама тамагыныкы бит. Олы Мәрәт Хуҗа авылыннан. Анда хәзер аның музее, иҗат йорты бар. Экскурсиягә дип Мәрәт Хуҗага да кирип чыгарга була шунда. Олы Мәрәт Хуҗадан ерак түгел кеше Салтык авылы бар. Бакый урманчының тамырлары шуннан бит. Әтисе шушы авылныкы. Алар яшәгән йорт та исән әле. Салтык булыны картинасын шундагы балача хатирәләренә нигезләнеп ясаган бит урманчы. Әле Кама тамагын күрергә генә түгел, татып карарга да мөмкин. Алма, чия, слива, гөлҗимеш, мәтрүшкәсе атаклы инде. Хәзер Татарстандагы иң зур йөземлек тә шушында. Кама тамагының тагын бер үзгә тәме. Камамбер һәм бри, француз сырлары. Альберт Насыров кертте ул тәмне бу якка. Хәзер инде Айгыр тауга, Лабашка юл тотсак та була. Диңгезнең зәңгәрлеге, җилнең сиңа канат куя торганы шушында. Шулман белән Идел кушылган җирдә. Шуңа Кама тамагы дип атала да инде ул. Шикләүкле салат. Кемдер ышатырга, кемдер ышатмаска мөмкин, әмма аның файдасы әйтеп бетергесез. Хәтта табиблар да көненә 20-30 грамм шикләүгә ашарга киңәш итә. Шуңа күрә аны чәй белән дә, салатта да былай гына да ашарга була, зыяны булмаячак. Исәнмесез, дуслар? Бүген без сезнең белән тиз ясала торган һәм шул ук вакытта бик тә файдалы, бик тә тәмле бер салат ясыйбыз. Моның өчен безгә кирәк кыяр, авокадо, помидор, сыр моцарелла, укроп, тоз, пармезан, шикләвек һәм зәйтүн мае. Кыярны турыбыз. Кыярны салабыз.
Хәзер помидор турыйбыз. Авокадо турыйбыз. Üstüne sır mozzarella salabız. Менә шундый түгәрәкле. Менә шундый матур салат. Һәм безнең салатыбызга соус ясыйбыз. Соус ясар өчен безгә укроп кирәк булачак. Укроп яки базилик, нинди яшелчә яратасыз. Шикләвек, Астрхан шикләвеге. Тоз. Һәм сыр пармезан. Өстенә зәйтүн майы сибәбез. Һәм блендердан шығарабыз. Соусыбыз әзер, һәм біз аны салатқа салабыз. Бұлғатабыз. Салатыбыз әзер. Біздің салат барлық яшьләргә, иң мөһиме, диета тотучы ханымнарға бик тә файдалы. Тәмле булсын. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрында 1 августтан алып 8-нә кадәр Томга 2-нче режиссерлар лабораториясе узачак. Лабораторияда катнашу өчен танылган театр режиссерлары Павел Зобнин, Томск, Марфа Горвиц, Мәскәү, Регина Саттарова, Казан чакырылган. Шулай ук Кариев театр режиссеры Илдар Гатауллин да катнашачак. Бар игътибарны хәзер без экраннарга юнәлтәчәкбез, чөнки безнең белән элемтәдә Габдулла Кариев театрының баш режиссеры Рената Юпов. Ренат әфәнде, исәнмесез? Быел Томга 2-нче тапкыр уза, аның әһәмияте нидә һәм сезнең өчен нинди кайтавазлар булды? Томга лабораториясе ул бик үзенчәлекле узды, 1-нче тапкыр узды. Һәм әйтәсем килә, әлеге Томга лабораториясе ул рус һәм Авропа драматургиясенә нигезләнде. Һәм анда читтән 4 режиссер чакырып, ул Мәскәүдән, Уфадан, Нарис шәһәрләреннән режиссерлар безнең труппадагы артистлар белән бик иҗади мөнәсәбәттә 4 эскиз проектын тәкъдим ителде. Шушы эскизларның икесе тулайым спектакльгә үрелделәр. Һәм үзебезнең репертуарга кирип калдылар. Ул Сәлам Актапи һәм Юмрубаш исемле спектакльләр репертуарга кирделәр. Менә бу бик кирәкле процесс. Дип саныйм мин, бигрәк тә артистлар өчен бу кирәкле иҗади процесс. Чөнки артист бер театрда эшләп, 1-2 режиссер белән эшләп, ул режиссерга әйтгәндә режиссер шул бер артистларга ияләшеп, күп кенә аларның иҗади потенциалы ачылып бетмәскә мөмкин. Менә бу режиссерлар лабораториясының максаты да шунда. Режиссерлар, шит режиссерлар бу труппадагы артистларның потенциалын тагын да киңрәк ача беләләр. Андый мөмкинлек булачак. Нәтиҗәдә менә бу процесс бик кызыклы булды. Һәм без аның 2-нче Томга режиссер лабораториясына старт алынды. Һәм быел Алла бирсә, менә үткәрәчәкбез аның 2-нче процессын, 2-нче елын. Менә быел узачак Томганың үзенчәлекле яклары, анда катнашачак режиссерларны кем сайлый? Быелгы Томга лабораториясының темасы татар әкиятләре, мифология, риваятләре һәм авторлык әкиятләргә нигезләнгән булачак.
Менә шул нәүбәттән без шулай ук 4 режиссер чакырдык. Ул Россиянең төрле төбәкләреннән бик кызыклы режиссерлар. Алар безнең татар әдәбиятында, татар мөхитендә булган шундый кызыклы процессны безнең татар артистлары аркылы, алар бит күбесе телләрне белеп бетермәсәләр дә, бик кызыклы гына шундый процесс булыр дип беләм мин. 4нче режиссер Илдар Гатауллин, менә ул шушы эскизларның авторы Илдар Гатауллин, үзебезнең театрның яшь режиссеры. Ул узган ел асыл драматургия конкурсында катнашкан һәм анда җиңеп чыккан бер пьесаның эскизын тәкъдим итәчәк. Быел лаборатория ниндирәк форматта узачак? Без лабораторияның положениесын сайтка куябыз. Ел дәврендә безнең шундый процесс, сайлап алу процессы барды. Без аларның резюмен карадык, спектакльләреннән булган үзекләрне һәм дирекция Нияз Игламов, мин һәм кайбер театр тәнкыйтьчеләре менә шушы 4 режиссерга тукталдык һәм аларны чакырга булдык. Менә хәзерге вазгыяттан алып лабораторияның 2 эскиз проекты урамда, табигатьтә күрсәтеләчәк. Менә бу кызыклы формат дип уйлыйм мин моны, чөнки без ияләшкән ничектер теге ябык пространствога, шикләнгән пространствога, менә 2 эскиз урамда була. Үзенчәлекле шундый пространство уйлап таптылар. Менә бу 2 режиссер, калган икесе ябык пространствода, ягъни театр эчендә күрсәтеләчәк. Мин уйлыйм, бик кызыклы эскизлар туып, кайберләре бәлкем репертуарга да кирип калыр дип. Шундый хыялда мин. Уңышлар сезгә, рәхмәт. Хыялларыгыз чынга ашсын, лаборатория уңышлы үтсен. Бүтін театрларга инде сезоннарын ашып, якты сәхнәләрдә, тулы залларда эшләргә насип булсын дигән теләктә без тапшыруны дәвам итәбез. Тамга турында сөйләшә башлаганбыз икән, узган ел Тамга ничегрәк узды? Шуңа игътибар итик. Спектакль менә шулай театрның төрле почмакларында, хәтта гардеробта да уйналала. Кореев театрында үткән Тамга дигән беренче режиссерлык лабораториясында шикләр юк. Мәскәү, Норильский һәм Уфа шәһәрләреннән килгән 4 режиссер 6 көн дәвамында театр артистлары белән берлектә балалар һәм яшүсмерләр өчен спектакль эскизлары әзерләделәр. Пьеса у нас Антона Бескараванова «Молчанка». Уфада яшәп иҗат итүче Антон Бескараванныйның «Юрий сөйләшмәү» дигән пьесасын сәхнәләштерәбез. Пьеса кискен социаль темага, яшүсмерләр тормышыннан алынган. Биредә Тургенев заманнарыннан килгән ата-аналар һәм балалар арасындагы мөнәсәбәт проблемасы күтәрелә. Уллар үзләренчә, балалар үзләренчә уйлый һәм буыннар арасындагы аңлашылмаучанлык туа. Бу бик кызык тема. Әйтик, кайбер йортларда коточкыч хәлләр булып ята. Без бу турыда белмибез дә. Бу минем проблема түгел. Миңа кагылмый дип яшәргә күнектек. Һәркем үзе турында гына кайгырта. Лабораториядә уңай мөхит хөкем сөрә. Миңа Кореев театрының труппасы ошый. Артистлар эштән, яңа формалардан бүгенге заман тамашачысы өчен уйнарга курыкмыйлар. Лаборатория алдына куелган бурычларның иң мөһиме актерлар өчен көчле тренинглар. Чакырылган һәр режиссер төрле театраль мәктәп вәкиле. Алар төрле методикага нигезләнеп эшлиләр. Труппада артист һөнәре турында яңаша күзаллау тудыра алалар. У меня порядка где-то 80 лабораторий за плечами, понятно. 80-ге якын лабораториядә катнашу тәҗрибәм бар. Лаборатор практика белән күптәннән шөгыльләнәм. Әлеге лабораториядә минем әти Питер Пен дигән пьеса сәхнәләштерәбез. Ата һәм ул мөнәсәбәте турында заманча пьеса ул. Кайбер трагик мизгелләрен исәпкә алмаганда әсәр якты, матур тойгылар уята. Артистларның да яхшылары сайлап алынды. Күзләрендә очкын уйный. Иң мөһиме артистларны башка яктан ачу, кысынкылыктан чыгару. Атна эчендә премьера чыгару бер караганда мөмкин хәл түгел. Лабораторияның үзенчәлеге дә шунда. Иҗади стресс барлыкка китерү һәм артистларның яшерен потенциалын ачу. Мондый иҗади лабораторияның артистлар өчен файдасы бәхәссез. Без бу экспериментны күптәннән көттек диялар. Әлегә авыр. Беренчедән безнең материал бик авыр.
Икенчедән, барыбер ничә еллар бер режиссер белән эшләгәч, икенче режиссерга ияләнү әлегә чынлап та читенрәк. Яшьләр белән без бер адымда барга тырышабыз. Ник дигәндә, чөнки без үзебездә яшь күңелле, дәртле. Шулай да без олыларны да уйныйбыз. Күргәнегезчә, мин 5 яшьлек баланың әнисе булып уйныйм. Шуның өчен безгә әз генә кыяфәтне үзгәртергә туры килде. Иртәгә нәкъ шушы сәхнәдә Россиянең төрле шәһәрләреннән җыелган 4 режиссер үз тамгаларын салачаклар. Киң җәмәгатьчелеккә 6 көн дәвамында әзерләнгән эскизлар тәкъдим ителәчәк. Киләчәктә кайбер эскизларның тулы канлы спектакль булып китүе дә ихтимал. Бәхетле без, чөнки туган телебездә аралашабыз, аңлашабыз, фән нигезләрен үзләштерәбез. Ана телебездә халыкның бөтен язмышы чагыла, әрнүле ярасы да, бәхетле күз карашы да, баш июе, аяусыз батырлыгы да. Сибгат Хаким музейын оештыручы Луиза Шәмсиева. Бүген аңа 85 яшь тула. Субханалла, тәбрик итәбез. Аның тормыш юлын Гөлчәчәк Шәйхетдинова барлады. Әтнә районы Күлле Киме авылында ис китәрлек бер кеше яши. Аның белән аралашу җан рәхәте. Тумыштан интеллигент кешеләр була. Луиза Шәмсиева әнә шундый. Сибгат Хаким иҗаты белән кызыксынган, аның Күлле Кимедәге музейында булганнар Луиза апаны яхшы белә. Чөнки әлеге музейны оештырган кеше ул. Һәр артефактны үзе тапкан, машинасын үзе юллап, үзе алып та кайткан. Музейда гади генә булып күренгән әйберләр, Луиза апа сөйли башласа, һәр кайсы аерым бер хикәягә әверелә. Музейның диварлары киңәеп китә. Син Сибгат Хаким шигъриятенең сүзеп-сүзеп җыелган юлларыннан атлый башлыйсың. Йөгереп аласың, туктап каласың. Сибгат аганың гомер юлларына күчеп алгандай буласың. Булар барысы да Луиза апа сөйләгәндә генә шулай. Үзе бик тыйнак күренеп йөрергә, телевидениегә төшәргә дә атлыкмый. Шуңа күрә Луиза апа белән бәйле видео язмалар да ул шәхесләр турында сөйләгән тапшырулардан гына җыелды. Луиза апа шушы Күлле Киме авылында туып үскән, зыялы гаиләдә. Әнисе укытучы, әтисе колхоз рәисе була. Әмма шомлы елларның күләгәсе аларның гаиләсенә дә кагыла. Әтием шәхес культы корбаны ди Луиза апа. Казанда укуын тәмамлагач, туган авылындагы мәктәпкә укытучы булып кайта. Луиза апаның эш стажы 62 ел. Сибгат Хакимның музее да мәктәпнең бер канатында. Сибгат абый гаилә дуслары була аларның. Луиза апаның әнисенең абыйсы Габдулла шагыйрьнең укытучысы була. 4 кешене алып китәләр Күлле Кимедән. Шулар арасында Луизаның әтисе дә, Габдулла абыйсы да була. Авылга кире әйләнеп кайта алганы исә 10 ел төрмәдән соң Габдулла гына. Сибгат аганың Луиза апага язган хатлары да бар. Анда ул укытучысы Габдулла Сабировны гомумән менә шушы нәселне бары тик җылы һәм рәхмәт сүзләре белән генә искә ала. Беренче адымнарымны ясарга сез булыштыгыз ди ул. Шул кадәр нечкә тоемлы, шул кадәр киң күңелле Луиза апа. Музейны гына искә алдык. Аның бит әле укучылары күпме? Бу укытучы салган мәдәният орлыкларының шытып чыгып, күпме җиргә җәелгәнен без санап бетерә алмабыз. Әмма аның һәр укучысы күңеле белән моны әйтеп бирә алар. Алабуга буенча сәяхәтебезне бүген дә дәвам итәрбез. Юлыбыз шагыйрь Марина Цветаеваның хәтер йортына булыр. Алабуганы искә алганда без аны Цветаевасыз күз алдына да китерә алмыйбыз кебек. Бу шәһәрдә ул бары тик 10 көн генә яшәп кала ала. Иң катлаулы чорны ничек үткәргәнен Гөллинә Шәймуллина белеп кайтты. Марина Цветаева Алабуга шәһәренә 1941 елның 21 августында аяк баса. Биредә ул ни бары 10 көн генә яшәп кала. Без бүген аның музее белән танышып, соңгы көннәрендә шагыйрә нинди хис кичерешләр белән яшәгән, нәрсә уйлаган, кемнәр белән аралашканы хакында белешергә булдык. Беренче 3 көндә Марина Ивановна һәм аның 16 яшьлек улы Георгийны Алабуга китапханә техникумы бинасында кундыралар. Аннары Пөхрә урамындагы Брадичековлар йортына кертәләр. Хозяева отдали
самую лучшую комнату в доме, свою спальню. Шагыйрә өчен йорт хуҗалары иң яхшы бүлмәләрен әзерләп куйган була. Беренче очрашу сәер уза. Хуҗалар танылган Шагыйрәне шатмыйлар. Кыяфәте сәер, йөзе ак, авыру сыман тоела. Өстендә озын кара пәлтә, никтер зур кесәле алъяпкыч бәйләгән, башына берет кигән иде дип искә алалар. Марина киресенчә хуҗабикәнең исем-отчествосын ишетүгә юмарт кына елмаеп куйган. Минем апам да Анастасия Ивановна исемле адашлар икәнсез дигән ул. Брадищиковлар истәлекләреннән. Марина Ивановна үзе турында сөйләргә яратмый. Гөлмөңсу өчен кайчакта аш бүлмәсенә кереп, сезгә карарга чыктым әле дип тын гына пычмакта утыра иде. Көндә яндагы чиркәүгә йөрде. Кичләрен өй алдына чыгып озаклап тартырга яратты. Әмма тәмәкесен төрә белми безгә төрдерә иде. Аның күп эшкә кулы килми, ияләнмәгән күрәсең. Кырны юса яхшылап шайкамый, чәчендә сабынлы калдыра иде. С первого же дня искала работу. Марина Ивановна иртәнге аштан соң эш эзләргә чыгып китә торган була. Ул вакытта эвакуацияләнгәннәргә эшне шәһәр советы табып биргән. Әмма Марина Светаевага тәкъдим ителгән вариантлар ошамый, аптырагач Истайга барып кайта. Монда төпләнергә карар кыла. Күченер көн алдыннан Брадищиковлар йортына 2 хатын-кыз килә. Үзләрен язучылар, Шагыйрәнең дуслары дип таныштыралар. Марина Алабугада калырга күндерәләр. Әнисенең икеләнүләре яшүсмер Георгийны шыгырыннан чыгара, бик каты ачуланышалар. Бер карарга килә алмыйлар. Марина Ивановна өчен Алабуга каласында яшәгән көннәр мөгаен иң катлаулысы булгандыр. Ире һәм кызы төрмәдә, үзе депортациядә, илдә сугыш, итәк астында улы. Ничек тә булса тормыш күрергә кирәк. Алып килгән әйберләрен сатып карый, әмма уңышсыз, теләк белдерүчеләр табылмый. Депортацияның 10-нчы көнендә Шагыйрә түзми. Хуҗалар һәм улы киткәч, өй алдына чыгып асылына. Бауны менә шушы зур кадакка бәйләгән була ул. Цветаева оставила 3 записки. Үлеме алдыннан 3 хат язып калдыра. Берсе эвакуацияләнгән мәскәүлеләргә, берсе шагыйрь Николай Асеевка. Ул хатында ул Георгийны тәрбиягә алуын үтенә. Соңгысы улына юлланган була. Мурлыга, кичер мине. Олга таба түзә алмаслык булыр иде. Мин бик нык авырым, кайча хәтта үземне дә танымыйм. Сиңа мәхәббәтем чиксез. Зинһар аңла, башка яши алмыйм. Әтиең һәм Алига да бу сүзләрне җиткер. Әлбәттә, күрә алсаң инде. Сезнең хакта гомеремнең соңгы минутына кадәр уйлыйм. Әмма тупикка эләктем. Шагыйрьне күмсәләр дә җиназа кылмыйлар. Рухани Марина Светаева каберенә 50 ел үткәч кенә килә. Шушы вакытта Светаеваның югалган шәхси әйбере дә табыла. Бу Бурбон императоры лилияләре сурәтләнгән караңгы кызыл төстәге куен дәфтәре. Бүгенге көндә әлеге предмет Хәтер йорты музеенда саклана. В блокноте Марины Цветаевой лишь одно слово. Это слово Мордовия. Марина Светаева куен дәфтәрендә бары тик бер сүз Мордовия дип язылган. Аның нәрсә аңлатканы билгесез, әмма әлеге сүз кызы Ариаднаның киләчәк язмышын билгеләгән кебек тоела. Исегездә булса, аны шпионажда гаепләп кулга алалар. Берничә ел ул коми лагерьләрендә бик тә була. Әнисенең үлеменнән соң Мордовиягә озатыла. Брадищиковлар йортында бүген дә үзенчәлекле атмосфера сакланган. Моны аяк басуга ук тоясың. Күңелне шундук моң сагыш баса. Сер түгел, без реклама заманда яшибез. Бу яисә тегәй берне ал да син иң бәхетле кеше булачаксың кебек реклама адым сайын кеше дә аңа ияләшә бара. Хәзер пиарның нинди генә төрләре юк. Тәҗрибәле пиар белгечләр көннән-көн креатив реклама җиткерү ысулларын табып кына торалар. Шуңа без әле дә яңа аңа кызыгабыз, шуңа әле дә нәкъ реклама безгә яшәү рәвешен һәм тормыш кыйммәтләрен билгели. Берәүләр пиарның нәрсә икән аңларга тырышкандан, икенчеләре аны үзенең эшчәнлегендә актив рәвештә куллана, исем ясый, үзенә акча эшли. Әлеге һөнәр турында күбрәк белү өчен без пиар белгече Ләйсән белән күрешеп сөйләшергә булдык. Ләйсәннең үзенә дә бераз пиар булсын әле. Компанияның пиар стратегиясын эшләү, масса күләм мәгълүмат чаралары белән хезмәттәшлек итү, пресс-релизлар язу, интервьюлар алу, социаль челтәрдәге аккаунтларны алып бару – бу пиар белгече Ләйсән башкарырга тиешле эшләрнең әле кайберләре генә.
пиар белгеч хезмәт сөючән булырга тиеш. Менә безне мәсәлән заводта эшли торган кеше белән чагыштырып булмый, чөнки мәсәлән сәгать 4-тә завод хезмәткәренең эше бетә икән, ул торып китә дә өйгә кайта, ә без тәүлек буе элемтәдә булырга тиеш. Пиар белгече ия булырга тиешле сыйфатлардан ул активлык, кызыксынучанлык, белемле булуны атый. Ә инде бүгенге көннең төп мәгълүмат чарасы булган социаль аккаунтларны кызыклы итү өчен креатив табылырга кирәк. Ләйсән үзен перфекционист дип саный. Ә һөнәр өчен әлеге сыйфат бары файдага гына. Кечкенәдән актив булуы да пиар белгече һөнәрен сайлауына тәрә. Кечкенәдән үк актив бала булып үстем һәм балалар бакчасыннан алып, мин гел бәйрәмнәрдә чыгыш ясадым, гел катнаштым, алып баручы булдым. Менә гомумән мин ул бәйрәмнәрнең йөзе буларак кына түгел, ә менә оештыручы буларак та бардым. Шуңа күрә минем өчен игътибар үзәгендә аудитория алдында чыгыш ясау гел кызык булды. Татарстанда пиар юнәлеше иң популяр өлкәләр унлыгына керә. Бу һөнәрнең кирәклеген күп кенә бизнес һәм сәясәт вәкилләре инде күптән аңлап алды. Ә кайберәүләр үзләренең компанияларын үстерү өчен рекламада җитә дип саный. Әмма Ләйсән булай дип уйлаучылар нык ялгыша ди. Мин бу фикер белән килешмим, чөнки менә бер мисал китерә алам. Әгәр дә мәгәр операция алдыннан безнең алдыбызда сайлау туса, анестезияны кем хирург яисә анестезиолог ясарга тиешме, біз әлбәттә анестезиологны сайлаячакбыз. Монда да шулай, һәрберсе үз юнәлеше белән шөгыльләнергә тиеш. Реклама ул аның төп бурычы сату, ә пиар инде ул җәмәгатьчелек фикерен формалаштыру. Бүген Россиядә пиар белгечләре көне билгеләп үтелә. Нәкъ менә бу көнне Россия пиар җәмәгатьчелеген беренче тапкыр бу һөнәрне рәсмиләштерүне билгеләп үтә. Без дә Ләйсәнне һәм барлык пиар белгечләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Телевизор сату өчен нәрсә генә уйлап тапмыйлар. Көтелмәгәндә фантастик фильмны тәкъдим итү кафеда башланып китә. Аэропортта чемодан урынына яңа ел бүләге. Пиар белгечләр үз продукцияларын тәкъдим итәр өчен нәрсә генә уйлап тапмыйлар. Алар бүген Кызык дөнья сәхифәсен алып баручы Гөлинә Шаймуллина игътибарын җәлеп итте. Олмаз шундый яхшы яза торган каләмем бар, кирәкме? Кыйбатка сатмыйм. Игътибар эшлибез. Ясабыз. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген пиар һәм реклама өлкәсендә эшләүчеләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Әлеге тармакта хезмәт итүчеләр арасында шундый сүз йөри. Имеш, кыска вакыт эчендә гади каләмне мактап, үз бәясенә арттырып сата алсаң, син бу эш өчен әзер бик җиңел тоела, әмма студиядә сатып алырга риза булучыны әлегә тапмадым. Монда сүз белән генә түгел, фантазияны да кушарга кирәк. Мисал өчен танылган техника бренды яңа модель телевизорларны сату өчен кызыклы реклама акциясын уйлап таба. Алар аны ахыр заман дип атый. Бер күп катлы йортның офисында тәрәзә урынына телевизор урнаштырыла. Бүлмә буенча яшерен камералар тезә һәм эшкә урнашырга теләүчеләрне әңгәмәгә чакыра. Сөйләшү барышында импровизацион тәрәзәдә метеорит төшүе күзәтелә. Бу күренеш шул катлы реаль булып тоела, кешеләр куркуга кала. Әлеге үзенчәлекле тәҗрибәне бергәләп күзәтик. ¿Con César? ¿Y César conducir la tiene al día? Sí, al día. Ya, perfecto. ¿Usted está más o menos claro cuáles son los propósitos de nuestra empresa, el problema? Bueno, principalmente... ¿Tuvo algún problema llegar acá ahora? No. Porque estamos un poquito... Madre. Perfecto. Aquí están sus... ¿Sí? Ah, perfecto. Mire. ¡Cuidado! ¿Hay alguien? Don César. ¡Aló!
Кино спектакльләргә реклама ясаган очракта потенциаль тамашачыларны кызыктыру, сөйләнәсе чыр әсәрнең атмосферасы белән таныштыру мөһим. Әйтик, телекинез блокбастерына кызыксыну уяту өчен үзенчәлекле акция уйлап табыла. Бер кафеда кинодан эзе куела, әмма актерлардан кала бу хакта беркем дә белми. Шуңа да диварга очып китүче кешеләр, урындык, өстәлләр кафе кунакларын шок халәтенә кертә. Аның каравы премьерада кино заллары шыгрым тула. Мөгъҗизаларга, шанырга, хыялланырга кирәк. Бер илнең авиакомпаниясе бу сүзләрне реклама слоганына әверелдерә. Һәм аны сүз белән дә, гамәл белән дә раслый. Яңа ел көнне пассажирлардан бәйрәмгә нәрсә бүләк итүләрен теләр идегез дип сораштыру үткәрә. Кемдер оек-баш дип шаярып җавап бирә, калганнар җылы якка путевка, яңа смартфон турында хыялланулары хакында әйтә. Самолет очкан арада каршы алучы шәһәрдә волонтерлар терәкләрне барлый. Бүләкләрне сатып ала, аэропортта шушы пассажирлар көтә. Менә бу ичмасам чын яңа ел мөгъҗизасы һәм яхшы маркетинг юлы. Thanks for flying with us at WestJet. Sit back, relax, and enjoy the rest of your flight. Хыяллар тормышка аша, ышанырга гына кирәк. Әмма рекламага килгәндә үзеңнең эчке сиземләвеңә ышану яхшырак булыр. Бүгенгә менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Манзара тапшыруы атнаның 3-нче көнендә дә эфирга чыгачак һәм аны Илдар Кыямов белән Ландыш Хусаинов алып баралар. Булдымы? Алабуга шәһәре белән танышуыбызны дәвам итәбез. Без бүген Россиядәге бердән-бер кер юу музеенда, бердә без 19-нчы гасырда ничек кер юганнар, нинди прачечнийлар, департамонилар булганлыгы хакында һәм аларның эш принцибын беләчәкбез. Державин урамы турындагы сюжетны без Горький урамынан башларга булдык. Биредәм Лецкой бакчасында бөек шагыйрь, күренекле җәмәгать эшлеклесе Россия империясының беренче юстиция министры Гавриил Державинга һәйкәл куелган. Ул 2003 елның 3 декабрендә ачылган. Бүген иртән торып көзгә карап елмаеп, иннек сыртып куярга онытмагыз. Бүген 29 июль иннекләр көне. Тапшыру башында куелган бөтен сорауларга да җавап табылды кебек. Шуңа тыныч күңел белән саубулашсак та була. Җиләкле җәйләрнең тәмен, ямен белеп калыйк. Онытылмаслык рәхәт җәйләр сезгә. 2 сәгать дәвамында сезнең белән Манзара тапшыруның иҗат төркеме җиләкле җәйне сагына башларга өлгергән Луиз Закиров белән Алмаз Гараев иде. Сау булыгыз. Җиләкле җәйләрнең ямен беләсең нәрсә белән туйып булыр? Нәрсә?